Yarışlarını Ruşşugan Avul Jirligi Yaşlık Sport Selametlendiriu kompleksi bilen birlikte yıl soyun uzdura. 15. yıl retten ötkärülüşi eligi şora bıyıl loyıqlı yoldağı физкультура оқытушысы Павел Устеряков призына оештырылды. Уже 15-й год проводятся соревнования по пляжному волейболу. Приезжают команды из Муслюмова, шуганские ребята, из Челнов, из Башкирии, с Нагайбака приезжают. Этот волейбол проводит учитель физкультуры, сейчас уже пенсионер, Устеряков Павел Петрович. Много лет назад организовали и очень нравится нашим ребятам, девочкам и мальчикам. Они с удовольствием играют уже много лет. Бейги бүлеклеу мизгилләре белән башланды. Спорт дөньясына керткән өлеше һәм үсеп килүче буынны тәрбияләгән өчен Павел Устеряковка Рушшуган авыл җирлеге башлыгының мактау грамотасы һәм истәлекле бүләге тапшырылды. Бу пляжный волейбол, как и любой спорт, кешене һәр вакытта алга омтылдыра. Аны русча әйтсәк развивать та. Менә бу площадка 2008 елда төзелгән. Бердән-бер площадка пляжный волейбол буенча. И 9 елда менә бу әниләр ярышлар башланып китте. Я занимаюсь волейболом с 3 класса. Мне эта игра очень понравилась с самого начала. Меня на эту игру потянул Басорин Сергей Михайлович. Очень ему благодарен за это. Возил на соревнования, все очень, изначально понятно, уж не очень получалось. Но вот сейчас я занимаюсь, постоянно играю, все в команде, все очень нравится. Всем рекомендую. Волейбол топ. Пляж волейболында 8 команда көч сынашты. Башкортстан Республикасынан да oyunda катнашырга 2 команда килгән иде. Данил Кашапов һәм Никита Кузнецов oyunda беренче урынны яулады. Кызлар арасында Сюзанна Кузнецова һәм Анастасия Васильевага тиңнәр булмады. Җиңүчеләргә медальләр, мактау грамоталары һәм истәлекле бүләкләр тапшырылды. Лилия Шәймиева, Динар Нурутдинов, Мөслим телевидениесе.